Татар мәдәнияте үзәге сәүдәгәр Кәрим Хәмитовның тарихи утарында урнашкан. Кәрим бай йорты үзенең тышкы кыяфәте белән кешеләрнең игътибарын җәлеп итә. Һәм барысы да белергә тели, бинаның içендә ни бар? Бирегә киләүчеләр Себер татарларының тарихына, мәдәниятенә, көнкүрешенә, ғөреф-гадәтләренә күмелә. Халык җырлары һәм биюләр белән таныша. Томск өлкәсенең татар мәдәният үзәгенә 25 елда артык. Шушы еллар içендә тупланган мәдәният агарту эше Томск шәһәренең үзәк коллективына, Томск өлкәсенең һәм аның читтә дә мәдәни тормышында актив катнашырга мөмкинлек бирә. Ел сайын үзәк 200-гә якын чара үткәрә. Мәдәни мәкаләләр һәм башка чараларга килүчеләр саны 15 меңнән артык. Алар арасында иң зуры мөһим бәйрәм Сабантуй. Томск өлкәсендә яшәүчеләр һәм шәһәр кунаклары мондый мавыктыргыч мәдәни чараларда катнашалар. Татар кызы, яшь батыр, балалар һәм яшьләр арасында татар музыкасының башкараучылар бәйгесе Чишмәкәй. Җиңү көнен, Йылкан буен көнен, Әниләр бәйрәме итүгә багышланган чаралар, Яңа ел спектакльләре, милли мөселман бәйрәмнәре, Кәрим бай кунакта, Иске йорт легендалары, Туган якның өйрәнү программалары. Татар мәдәнияте үзәгендә 15 түгәрәк һәм иҗади берләшмә эшли. Аларда 4 яшьтән алып 80 яшькә кадәр булган 254 кеше шөгыльләнә. Биредә түгәрәкләр һәм иҗади берләшмәләр кызыксыну белән эшли. Татар теле һәм ғөреф-гадәтләре, Дуслар яшьләр клубы, Татар телен һәм ғөреф-гадәтләре өйрәнү түгәрәге, Замандашлар ретро клубы, Зыйсток клубы, Эшлекле очрашулар клубы, Үзешчан коллектив, Нур ветераннар хоры. Алар өчен үзәк ул дуслар очрашу урыны, аралашу урыны. Җыр һәм бию, музыка эшчәнлеген иң яраткан төрләре. Үзәкнең балалар иҗат коллективлары өчен уңай атмосфера булдырылган. Ул балаларны иҗати эшчәнлеккә, югары нәтиҗәләргә ирешүгә, балалар һәм ана-аталарның актив тормышына җәлеп итә. Безнең белгечләр, җитәкчеләр үз эшләренең осталары. Сандугач, Күбәләк, Чулпан, безнең балалар вокаль хореографик коллективлары, Томск татарларының бүгенесе һәм киләчәге. Эшләр белән дә бу юнәлешләр буенча актив эш алып барыла. Ялкын, кызлар өчен вокаль коллектив. Айнур, татар бию ансамбле. Анда биюгә 15 яшьтән өлкәнрекләр дә керә ала. Иҗат коллективларының барысы да күп кенә Бөтен Россия һәм халыклары конкурслар һәм фестивальләр лауреатлары. Алар Томск өлкәсендә һәм аннан читкә бик күп гастрольләрдә йөри. 2019 елда хәтта Казанга хисап концерты белән чакырылган иде. Бүгенге дә өлкә үзәгенең йөзе дә яшь һәм энергияле, рухи көч һәм ата-бабаларыбызның мәдәни традицияләре белән баетылган, үз тәҗрибәсе һәм белемнәре бәһасез казаныш.